Bismillahirrahmanirrahim. Mehurban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen ihtibarınızga büyük İslam talimatına bağışlangan dini, milli ve içtimai tapşırığımızın bugünkü çıkarılışını takdim ederiz. Assalamu alaikum aziz imandaşlar. Biz yeniden sizni Balkış programısında selamlayız. Bugün sizlerge cancılılığı için bir şair ikinci şair hakkında bulay diyen. Sen sanduğaş alla millet bakşasına kungan bılbıl mı diyenler. Demek bugün şair yürekli, kabiliyet iyesi bulgan din kardeşimiz, milletişimiz hakkında söz barışak. Elbette her icatçı halk көңеліне өзінің біргене жыры білен болса да, біргене шиғыры білен болса да кіріп қалырға ұмтыла. Біздің бүгінгі қонағымыз Рабит Фәтхи. Hürmetli televizor қараушылар, бүгін студиябыз қонағы бик көп популяр жырлар авторы, шағир, yazушы, тарихшы, ғалим Рабит Ихсанұлы Фәтхи. Сіз аны енді бик көп шиғырлары, китаплары ошада, жырлары ошада яқшы білесіз. Шулай да сөзні Рабитнің өзіне берігелі. Рабит, телевизор қараушыларыны өзің білен нығырақ етіп таныштырып өтәлі. Исәмісіз, қайырлы телевизор қараушылар. Мен Харби кешенең һәм укытучы гаиләсендә тудым инде. Белем буенча тарихчымын, аспирантурада укыдым. Соңга 3 балам бар. Шул инде кыскача әйткәндә. Рабит, син кайда тудың һәм менә синең инде үзеңнең кайсы җирлекне, кайсы районны үзеңнең ватаның дип исәплисең? Мин булай әткәй харби кеше булгач инде, офицер булгач гелтәге ил буйлап йөрдек инде. Булай тудым мин. Коми СССРның баш каласында Сыктывкар дигән шәһәрдә инде. Булай анда 3 ай шул Сыктывкарда бәлки нәни чагым үтте инде. 7 яшькә чаклы мин үзебезнең Башкортстаныбызда үстем инде, Тәтешле районында, Шулган авылында инде. Шуңарга мин теге үземне Шулган егете дип исәпләйм инде. Урта мәктәптә син Уфада укыдың инде. Уфа егете булдың. Ай. Уфа егете булып та ничек син менә татар телен саклап калдың? Гадәттә бит инде Уфада 1-2 ел яшәүгә урыска әйләнәләр. Минем бит инде беренчедән теге мәхәббәтне татар теленә тәрбияләделәр менә Давани һәм дә апам инде. Алар миңа бәлки чактан бирле Тукай шигырьләрен, теге Мәҗит Гафури, Кылгали шигырьләрен ниттеләр инде, сүрәделәр. Шуңарга мин теге шул мөхиттә үскәч инде теге мәхәббәт татар теленә һәм әдәбиятына һәм бөтен мәдәниятенә алар тудырды дип уйлыйм инде. Шуңа күрә мин ничә әйтергә соң инде бик татар телен бәлкидән бирле яраттым инде. Яраткач инде үзем укыдым, татарча өйрәндем. Шулай үзем укып шул татар теленең теге төпләренә төштем дип әйтә алам инде. Мәктәптә татар телен укымадың инде? Юк, укымадым, укымадым. Гаҗәп. Бәлә, шундый мәктәптә татар телендә укымый, шундый камил итеп, матур итеп татарча шигырьләр, җырлар язу, повестьлар язу бик гаҗәп. Һәм мактаулы эш дип әйтер идем мин аны. Менә иҗатка нәрсә алып керде? Кайчан шигырьләр яза башладың? Кайчан монда чәчмә әсәрләр яза башладың? Син бит инде тарих факультетын тәмамлаган әйме? Менә иҗатка нәрсә әйтәрде сине? Кайчан яза башладың? Әйтәм бит инде менә мәдәнияткә, тарихка, әдәбиятка миңәргә теге уйлыйм инде шул Давани белән Дау апа мәхәббәт тәрбияләде дип инде. Шуңарга мин ничектер менә шигырьләр яза башладым инде. Ул теге ябай хәл дип әйтсәм дә булыр дип уйлыйм инде. Беренче мәхәббәт мәктәптә укыганда инде. Мәктәптә укыганда. Ул шигырьләр рус телендә идеме, татар телендә идеме? Ул шигырьләр урыс телендә инде. Башта аларны теге Два выходных дигән газетта бастырдылар ул шигырьләрне. Мин теге бәле анда теге ничәнче сыйныфта укысам да инде шунда ук теге газетка алдылар ул шигырьләрне. Урыс телендә иде инде. Татарча кайчан яза башладың? Татарча мин яза башладым инде. Мине Өмет газетасына алдылар инде. Башта корреспондент итеп. Шунда инде бөтен теге нечкәлекләренә төшендем инде татар
тілінің. Шунда яза башладым. Менде менің теге беренче шигырьләр Өмет газетасында чыктылар инде. Иң беренче бит әле менә сорарга утканмын. Менә шушы син бит инде аспирантурада укыдың. Нинди тема буенча диссертация яздың һәм синең ахырысы фәнни монографияң да бар. Бар. Менің біріншіден шунсын айтайын инде. Мен теге Башкорт дәүләт педагогия институтына кергәчендә мені ничектер үзенә теге якын китерде инде академик Рөстәм Гомер улы Күзеев инде. Аның иң теге яраткан укучысы мин булдым инде. Ул миңа бөтен теге жанын бирде, бөтен шул гыйльми эшләргә төшендерде инде. Шуңарга теге ул мәрхүм Рөстәм Гомеровичка мин әле дә рәхмәтлемен инде. Ул мине күп нәрсәгә өйрәтте инде. Ул бик теге зур мәгърифәтче иде дип әйтсәм ялгышмам инде. Ул заманда БГПИның ректоры да булып эшләде. Ул соңыннан менә академик булды инде. Ул миңа өйрәтте инде менә җирле тарихны өйрән дип өйрәтте инде. Шуңарга мин теге менә Тәтешле районы, шул Тәтешле тарихын, Шулкан авылын тарихын төпле өйрәндем инде. Беренче юнәлеш инде. Икенче юнәлеш ул әйтте инде менә теге ул заманда теге региональ компонент, менә шул региональ компонентны өйрәнде инде. Теге методология һәм методиканы шуны укытканда эшләде дип әйтте инде. Шуңарга мин теге менә шул методология һәм методика регион теге тарихны укытканда Башкортстанда һәм Русиядә шуны да тикшерендем инде. Шуның буенча да теге гыйльми хезмәтләр яздым инде. Менә шул гыйльми хезмәтләрне мәктәпләрдә укытуда кулланалар микән? Шул методология буенча инде ул теге беренчедән теге Өмет газетасында бастырылды ул минем макала. И Ватандаш дигән журналда, Башкорт урыс журналында бастырылды инде ул менә минем теге ниләрендә макалалар. И шул бер теге китап булып чыкты инде ул менә шул эзләнүләр инде минем гыйльми эзләнүләр. Ул китапларны Уфадагы бөтен ранлар алдылар инде. Шуңарга теге һәм бөтен Уфадагы мәктәпләргә таратылды ул китаплар. Таныш укытучылар да әйткәннәр иде менә теге синең китабыңны алдык. Үземнең теге туган авылда да шулганда да миңа теге укытучылар әйткәннәр иде шул методика буенча укытабыз. Безнең теге ничә әйтәсең инде менә регионнарда теге тарихны укытуда аның тәэсире булды дип уйлыйм инде. Мин мәктәптә менә 84нче мәктәптә 3 ел буе укытучы булып эшләдем инде. Анда миңа татар сыйныфын бирделәр инде. Мин шул татар сыйныфының җитәкче идем инде. Инде менә шул укыткан чакта мин теге шул гыйльми эзләнүләр алып бардым инде. Һәм бу мәктәп соңадан да теге безнең көч белән инде татар гимназиясендә әйләнде инде. Икенче Уфада икенче татар гимназиясе булды инде. Менә мин теге горурланып әйтә алам инде теге шул методология нигезен ул мәктәпкә мин салдым дип инде. Рәбит, шулай да менә сине телевизор караучылар күбрәге бик күп җырлар авторы итеп бирәләр. Җырларың оша беләләр индеме? Мин үземдә бит менә син дип сөйләшәмәйме, якташ итеп инде үземнән яшь кеше буларак теге якын итеп син дип сөйләшәсе килә инде. Ни, теге Девапа дигән шигырь оша инде. Мин шаккаттым инде. Тәтешледән дип әйттеләр, Рәбит дип әйттеләр. Менә үзем елап җибәрдем инде шул шигырьне укыгач инде. Ул җырның хәзер клибы да бар икән, менә тапшырубыз ахырында инде телевизор караучылар шул Девапа җырының клибын күрерләр инде. Менә шулай да синнән сорыйсы килә менә шул җыр сәнгатенә ничек килдең син? Ничек җыр текстлар язу башланды? Кемнәр белән хезмәттәшлек итәсең? Тагын нинди популяр җырларың бар? Менә шул турыда. Менә гыйльми якта минем теге укытучы Рөстәм Гомер улы Күзеев булса академик, теге иҗат яктан инде менә Лесонопа сез һәм Рамил Шурагул, Марат Кабировлар мине теге өйрәттеләр инде. Җыр яза башладым инде. И миңа яхшы аранжировщик һәм композитор Эльверт Гарафудинов эләкте инде. Аның белән дә теге дуслашып киттек. Ул егет тә бик теге матур җырлар иҗат итә инде. Аранжировкаларны матур ясый инде. Беренче җыр минең былай булды инде. Марат Кабиров шигырьләрне укып чыкты да инде. Әйтә мин теге Резван абыйга шигырьләрне бирәм ди. Резван Хакимовка бирде дә ул теге шигырьләрне. И Резван абыйга теге беренче менә бер шигырь охшаган инде. Ул шигырь минең теге нәкъ менә шул теге беренче нык зур мөхәббәтем буенча язылган иде инде. Ничек әле аның сүзләре? Син көткәндә мин килмәдем, мин килгәндә син көтмәдең, барысы да ялгыш булды. Син дип мин дип җан атсак та әллә нинди язмыш булды. Әйтә телевизор караучылар белән менә шушы җырның бер фрагментын булса да тыңлап карыйк.
barısı da yalğış buldu. Sen kütükende meni kilemedin, meni kilegende seni kütümedin, barısı da yalğış buldu. Birbirimizni yaratsak da, seni deyip meni deyip janatsak da, ellerini yazmış buldu. Birbirimizni yaratsak da, seni deyip meni deyip janatsak da, ellerini yazmış buldu. Bizini sevip avıştırdı, saf mehabet kavuşturdu, bütün ömür yalğış uzadı. Bizni suyup tabıştırdı, saf mehabet kavuşturdu, ömür tutaş sağış buldu. Birbirimizni yaratsak da, seni deyip meni deyip janatsak da, ellerini yazmış buldu. Birbirimizni yaratsak da, seni deyip meni deyip janatsak da, ellerini yazmış buldu. Zarlar bitmez dilemenge kalır gönüllerde, seni kütükende meni kilemedi. Ulumun zarlar bitmez dilemenge kalır gönüllerde, Min kütükende sen kilemedin. Birbirimizni yaratsak da, seni deyip meni deyip janatsak da, ellerini yazmış buldu. Birbirimizni yaratsak da, seni deyip meni deyip janatsak da, ellerini yazmış buldu. ellerini yazmış buldu. Hazır indi mine televizor qarauvchilarga aning klibida yaxshi tanish Dev opa jeri turunda hali so'rashtirasi kela. Mine şol Dev opa ul kim ul? Dev opa ol tigi Jihaniya Habibjon qizi Habibjonova endi ana tigi bulay to'li ismi endi. Ol umr bo'yi 45 yil bo'yi bolalar o'qitdi endi Shulg'an maktabida endi boshlang'ich sinflar o'qitdi endi. Shunga butun tigi avval butun tatishlarni biladi deb aytsam yolg'ishmam endi. Hammani meni tarbiyalab o'stirdi, anini tarbiyalab o'stirdi endi. Shunga ol opa izgijon deb men shunday deb hisoblayman. Ol tigi mana kuyovga da chiqmadi, ol tigi shul izgijon bo'lib yashadi endi. Hem mine indi sening jiring Dev opa jeri indi şol Jihaniya opaga, o'qituvchi opaga bir tiri heykel bo'lib bitindi яңгырaymi. Biz indi şuşu tapşırıbız ahırında bu jirni to'lishincha яңгыратырбыз. Hem tag'in shunday so'rov. Mine bugungi kunda ijoddosh do'stlaring kim? Kimlar bilan xizmatdoshlik etasan? Tag'in nindi jirlar yozildi? Jirlar bulay tigi ko'p yozildi. Aytib o'tgan edim, biz tigi bulay endi Elbert Garafudinov bilan bek tigi yaxshi munosabatda, yaxshi ilmda ishlaymiz endi. U tigi tekstni so'raydi, men tigi yozib beraman, u keyin yoza aranjировкасын yozaydi. So'ndan tag'i tanilgan kompozitor Ildar Sharipov bilan da biz tigi bir necha jir ijod etdik endi. Alarda ul jirlarda motor kelib chiqdi. Buzli yurak degan jir, Laysan qizima to'y degan jirlar endi. Alarda tigi radioda yong'irlar endi.
Безнең җырлар менә Азат Фазлиахметовның тапшыруында теге Шөмеш йолдызда да менә анда да бер ай буе яңгырады инде. Менә ул теге Бозлы йөрәк дигән җыр инде. Телевизор караучылар Рабит Фатхины чәчмә әсәрләр, повестлар авторы буларак та белә бит әле. Менә соңгы чорда сез нинди повестлар иҗат иттегез әле? Тарихчы буларак инде менә безнең теге татар тарихын, татар язмышын бик теге төпле итеп тикшергән идем инде. Инде менә мин теге шундый фикергә килдем инде. Безнең менә теге милләтнең менә иң авыр чакларында бит инде теге менә 1360 елларда, 1380 елларда шул замана менә безне харап итте дип әйтсәм, ялгышмам инде менә. Анда менә шул 20-25 ел эчендә 30лап ханнар алмашылган инде. Бөтенесе теге гражданнар сугышы барган инде менә Алтын Урдада инде. Менә шул шурны менә анда Тамерлан инде, Аксак Тимер дип йөртәбез инде, Токтамыш теге Дмитрий Донской теге Литва князьлары инде шуларның менә язмышларын, шуларның тарихи битләрен нитеп инде ачыклап чыктым инде. Менә шул анализны ясадым инде менә безнең теге татар дөньясына инде менә. Кайсы әсәрдә инде бу? Бу татар язмышы. Бәлки генә теге әсәрләр инде менә теге җинаятьчеләр турында да язгылым инде кайсы чакта инде шул теге кызыксынам инде. Алар язмышлары белән дә инде. Соңадан теге Телеләр кешеләр турында да язгылым инде теге шул тарих, җинаят теге шул менә ниләр инде менә теге тематика буенча. Телевизор караучылар мөгаен Рабит Фатхиның инде шәхси хәле, семьясы, балалары белән дә кызыксынадыр. Шул турыда да әйтеп китегез инде. Минем күркәм 2 кызым бар, бер батыр малаем бар инде, шул 3 балам бар инде. Аларны тәрбияләп үстерәм инде теге шуңарга теге мин уйлыйм инде теге балалар булмаса тормышның мәгънәсе юк дип инде шуңарга теге бөтен көчемне аларга да бирергә тырышам. Тормыш иптәшем минем инде без аның белән бергә укыдык. Тарих факультетында ул хәзер Аранда эшли инде, программист булып эшли. Тагын бер әйберне төшереп калдырганбыз. Менә телевизор караучылар арасында да бардыр. Рабит Фатхи бит әле ул көрәшче дә. Грек-Рим көрәше белән теге профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләндем инде. Уфа чемпионы булдым инде Грек-Рим көрәше буенча инде. Соңгыда мине теге әткәй минем теге хәрби кеше иде дип әйтәм. Ул полковник булды инде. Замминистра юстиция иде инде теге менә безнең теге гуенда. Ул мине гел теге шул спортка ул мине өйрәтте инде теге көрәшкә, чаңгыга, шахмат уйнауга шул аның теге тәэсире дип уйлыйм инде мин. Ул теге үзе дә теге 50 яшь булса да крослар йөгерә иде инде теге яхшы ата иде, шахмат уйный иде инде, үзе дә шундый теге менә эшчән офицер инде. Аның турында теге криминаль инспекторда газет бар бит инде теге бер мәкаләдә чыккан иде инде. Настоящий полковник дип инде. Шуңарга ул да теге бик теге абруйлы кеше иде инде. Менә шул теге аның тәэсире дип уйлыйм инде менә. Мөгаен телевизор караучылар инде сезнең яңа җырларны тыңлаганда менә инде Рабит Фатхины белеп, менә ул шул кадәр күп яклы кеше бит әле, үзе спортчы да, көрәшче дә, язучы да. Һәм инде төрле предприятиеләрдә эшләдегез бит инде, төрле сәнәгать предприятиеләрдә эшләдегез. Онда да урын таптыгыз. Хәзер кайда эшлисез? Әле мин теге урысча әйтмешли инде, шопта эшлим инде, замначальника булып эшлим инде. Шуңарга теге көрәшче булгач инде, алар инде шундый эшкә дә алар. Көрәшче булгач инде бөтен җиргә барайын. Рабит, син былтыр бит әле Илһам чишмәләре бәйгесендә дә катнаштың. Менә анда нинди нәтиҗәләр белән кайттың син? Миңа да ул теге бик шатлангыч теге хәбәрләр килде инде. Анда 245 шагыйрь катнашты инде. Бөтен теге Русиядан инде. Анда теге 4 телдә, башкорт телендә, татар телендә, чуваш телендә, урыс телендәге шагыйрьләр инде бәйгедә булды. Инде менә шул 245 шагыйрьләр арасында миңеркә гран-при бирделәр инде. Шуңарга теге инде бик зур бүләк, бик без дә котлыйбыз инде ул бүләк белән. Алда да әле шундый җиңүләр күп булсын. Менә телевизор караучылар, безнең бүген кунакта популяр җырлар авторы, үзе галим, үзе тарихчы, үзе педагог, кем булды әле көрәшче тагын да инде Рабит Фатхи булды. Хәзер инде әйдәгез аңа рәхмәт сүзләрен әйтик инде безнең тапшыруга килгән өчен һәм шушы тапшыруыбызда аның бик популяр Дәү апа җыры белән тәмамлыйк.
süyeldim Yuvatırga tilep canımı Eydev opa bir göresim giler Bir göresim ise şağımı Seni bikte dirildəsim kilə Süləşəsim kilə Danğaşa Senin belən canım beyrəm idə Senin belən göngül anlaşa Bir-birimiz belən anlaşabız Жанар жанға көңілге Жанарымны аңлый ола тұрған Бір сен генә кебек бұл елдә Қайынарға келіп сүйелдім Сен болмағаш жаным көшеге Узған шақта тұрмыш сынаулары Аңлар кіші керек кішіге Eydev opa көзлер дәйеш болғай Бір түгелсін әлі көңілер Опалар күн жерді дәу түгелер Дәулер дә күн опа түгелер Hürmetli televizor karşılar, bugünkü programımız ahırına yakınlaştı. Her vakit bizden bilen bulağız. Her cumada saat 8'de Balkış programısını kararga unutmağız. Biz sizning yuraklarigizga ruhiy balqish tilaymiz. Balqish bizning ko'ngllarimizga oshar rizq kibik, ishar suv kibik, suvlar havo kibik shifolidir. Sizlarga iymonlik ham jon tinchlig'i tilab xushlashabız.